Россия тарихында бу яңа дата. Сугыш хәрәкәтләрендә һәлак булган, ләкин шул ук вакытта исемнәре билгесез калган Совет һәм Россия сугышчыларының сугышчан һәм үлемсез батырлыкларын хәтерләүне мәңгеләштерү көне бу. Бийик җиңнең таңы безнең өчен бик кадерле булды. Чөнки бийик ватан сугышы кирмәгән гаилә шахыман капка калмаган. Билгесез солдат каберенә куелган плитәгә исемең синең билгесез, батырлыгың мәңгелек дигән сүзләр язылган. Чыннан да, солдат батырлыгы бер кайчан да онытылмас. Һәр егет үзенең илен сакларга тиеш. Шуның өчен безнең мәктәбебездә, лицейда төрле чаралар үтә, класс сәгатьләре, тематик дәресләр. Без бәләкәй чактан ук үзебезнең илебезне сакларга тиеш һәм ул безнең бурычыбыз. Район мәктәпләре дә бу датага алдан хәзерлек күргән. Хәрби комиссар барлык мәктәпләрдә дә булып, укучылар белән очрашты. Әлеге көнгә бәйле видеороликлар каралды. Юнармия хәрәкәте активисты буларак без төрле чараларда катнашабыз. Ватан саклау һәрбер егетнең изге бурычы булып тора. Һәм без аны изге намус белән үтәргә тиеш. Билгесез солдат көне ул сугышларда һәлак булганнарны искә алу һәм хөрмәтләү генә түгел, хәбәрсез югалганнарның барысын берләштерү көне дә. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.